Ознакай районында хуҗалыкларында бар көчне терлек азыгыга әзерләүгә туплаганнар. Бу көннәрдә сенаж базлары янында эш кайный. Тулырак Фәнис Мөхәммәтов репортажында. Бу кадрларны без апрель айында республикада иң беренчеләрдән булып шәшүгә керешкән Таллы бүләк кооперативы басуларында төшергән идек. Яз җәй башы үзенчәлекле килде. Яңгырлар тигез яумады, үсемлекләр тиешенчә үсә алмады. Булганын әрәм-шәрәм итмичә, сыйфатлы азыкны мөмкин кадәр күбрәк әзерләү мөһим. Азнакай төбәгендә төрлекләрне күпләп астырыйлар. Таллы бүләк хуҗалыгы базасында узган семинарда белгечләр сыйфатлы азык әзерләү, сенаж салу технологияләренә тукталды. Көннең төп бурычы күп еллык үләннәрне беренче кат тиз арада чабып бетереп, кышкы саклауга урнаштыру. Бүгенге көндә инде безнең хуҗалыкларның төп бурычы булып күп еллык үләннәрнең беренче укусын тиз арада алып бетерергә. Һәм инде яфрактан тукландыруны, үткәрүне планлаштырабыз карбамид белән. Күреп торасыз, ел коры, яңгырлар да тигез яумый. 15 мең тонна сенаж салынды. Бу эштә инде безнең Союз Агро, Агросела хуҗалыклары әйдәп баралар. Күп еллык үләннәрне беренче кат чабуны тәмамлагач, бер еллык үләннәрне чабуга тотыналар. Коры һава шартларында үсемлекләрне яфрактан тукландыру да үткәрелә. 600 тонна сыймалы баз инде бу. Шуның белән 800 салдык инде. Тагы инде бер мусайында бер дигәндә инде бу базда тутырга инде яшел массабыз җитәргә тиеш. Быел игеннәр бер вакытта тигез өлгерер дип фаразлыйлар. Хуҗалыклар урып җыюга да әзерләнә. Комбайнер ремонтын дәвам итәләр. 1 июльгә бу эшне төгәлләү бурычы куелган. Фәнис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Азнакай районы.